Hayırlı gün, hürmetli tamашaçılar. Галиев Нургалиден Кайнар сәлам елыйбыз. Исәнмесез? Hayırlı кич. Hayırlı kеш, sen nerede misiniz? Ничек кайфларыгыз? Elhamdülillah, Allah'a şükür. Әзерлек бара репетицияларыбызда. Bugün irtirak spesialini aldanarak kildik, irtirak kildik. Sahneni özleştirige elbette sizin zal bilen, Allah'a şükür tamaşaçı zalı tulup kile dediler. Keyifler yaxşı. Ничек бүгенге настрой сезнең? Nastroy eybet, Allah'a şükür. Bugün indi bizden qışның соңғы күні, ертегіден біздің 2019 yılının yazın бірінші күні Алла берсе, бүгін де қышын ұзатып, қышқы гастролларыбыз тамам дейсек, яз гастролларыбыз бар әлі Алла берсе, Аллаға шүкір бүгін де Уфаға қайтабыз. Сәт Башқұртстанға тағы гастроллар белән килдегез? Әлбәттә, біздің мартта әлі тагын дәвам итәчәк. Тәдә булыр. Яхшы, бүгін барда сезгә уңышлар теләп калабыз. Беренче сорау сезгә интервьюның шушы сорудан башлап җибәрәсем килә. Шушы тормышта сезнең иң мөһим хыялыгыз? Хыялыбыз, Аллаға шүкір, артист кеше бит нәзәрә хыяллырак булырга тиеш. Әлбәттә, хыяллар безнең зур, Аллаға шүкір. Барысы, әлхәмдүлилләх, тормышка ашып бара дисәк, ялгышмаспыз. Менә инде Лейлә беренчедән ул сезнең якташыгыз, ул Янау кызы. Янау кызы, күрше район, дулкыланып, аның бал Әнием Тәтешле района Гарабаш авылыннан. Үзенең районы бит инде Тәтешле. Исеменчек? Гүзәлия. Гүзәлия апага исәмсез. Сәлам елыйбыз. Әйе. Менә шуңа дулкылана да, чөнки бу якта Тәтешле туганнары да бар, бала чагыда аны Тәтешледә узган, шуңа бик дулкылана. Хыял дигәннән, Аллаға шөкер, хыяллар иң мөһиме без шушы сәнгать юлын сайлаганбыз икән. Безнең инде шушы дәрәҗәбезне югалтмыйча, Алла берсә, бик озак еллар шушы сәнгать юлыннан, Алла берсә, сезнең матур тамашачылар белән бик озак еллар бергә эшләргә. Исәнлек, саулык белән, Алла берсә, тигез гомерләр белән, менә шушы безнең зур хыялларыбыз һәм балаларыбызны параллель гастрольләр белән бергә үстереп, аларны кеше итү иң мөһиме. Шул безнең зур хыялларыбыз. Менә шөхсән сезнең өчен нәрсә ул хыял? Ну, хыял нәрсә ул? Хыял, әгәр дә менә максат куясың бит инде тормышта, үзеңә максат куясың, шушы максатыңа ирешә алсаң, ул синең хыялың дигән сүз. Хыяллар безнең әллә нинди теге баш катыргач түгел, гади, үзебез шикелле гади шушы хыялларны Тормышка ашырга Алла берсә, шул безнең хыяллар. Иң мөһиме шушы сәнгать юлын кеше булып калу. Барча теләкләрне әйттем әйе. Сезнең өчен бер сорау, бер эксклюзив сорау. Башкортстан Республикасы яисә Татарстан Республикасы мәдәният министры итеп куйсалар, беренчедән сез нәрсә үзгәртер идегез? Мәсәлән, иртәгә 1 март көнне Рөстәм Галиев Башкортстан Республикасының мәдәният министры булган ди. Рәхмәт, андый матур тәкъдимегез өчен. Беренчедән мин ул юлны сайламас идем. Нигә? Чөнки үзебезнең ул тыштан гына күренеп тора бит җиңел сымак. Җиңел түгел, бер эштә җиңел түгел, әмма ләкин үзебезнең эшебезне алып миңа бүтән профессия кирәк нигә? Аллаға шөкер, һәр кеше үз профессиясендә булырга тиеш. Ну, әгәр дә андый тәкъдим эшләсәләр, тәкъдиме иң мөһиме сәнгатебезне күтәрү. Ул сәнгать югары дәрәҗәдә булса, ул Башкортстан, Татарстан югыйсә булса да, ул мәдәният бит бөтен яклап күтәрә. Халыкны рухи яктан, рухи азык бит ул бөтен яктан да күтәрә. Шуңа мин һәр кеше үзенең эшен генә эшләсен, үзләре эшләсеннәр әйе. Рәхмәт. Сезнең исемегез белән нәрсә ачып булыр? Мәсәлән, Ләйлә Галиева исеменнән Татар дәүләт театры. Менә сезнең өчен ул мәсәлән генә, менә сезнең фикерегез буенча. Менә Файдес Ганиев әйтте, Файдес Ганиев исеменнән мунча ачарым диде. Әйе. Мин Ләйлә бераз салон красоты никә матурлык салон ачырга дигән уйларым бар электән. Рөстәм абыйга. Минем инде белмим, мин югалып калдым әйтәм. Ладно. Нинди сәбәптән сәнгать дөньясына килдегез? Сәбәптән мин инде әни минем бик җырларга ярата, ул бала чагыннан шушы хыялын тормышка ашыра алмаган. Шушы әнинең теләге, үземнең дә бала чактан шушы сәнгать сәхнәләрдә җырлап үстек, халыкның тамашачының алкышларын сизеп, тоеп үстек. Шушы тамашачыларның алкышлары җырга мәхәббәт уятты, сәнгатькә мәхәббәт уятты. Һәм инде әнинең дә хыялы иде, әлбәттә, менә икебезнең шушы хыяллар тормышка ашты дисәм, бер дә ялгышмасмын. Аллаға шөкер, әти-әниләребез Аллаға шөкер горурланып, ике яктан да горурланалар.
Лейлa'ya келгенде инде Лейла өзün сөйләп җибәр. Лейла минем гармонда да үздерә әле ул, гармонда да уйный әле ул. Менә Минем белмәгән- ягыда да уйный, гармонда да уйный ул яхшы әйме. Матур җырлый. Аның әтисе мәрхүм инде бүгенге көндә, но әтисе гармонда бик яхшы уйный. Но Лейла килгәндә Лейла матур җырлый. Аларның җилләсендә бик юк Электән әйме. инде белек чакланып мин биюче булырга дип теләгән ничектер инде. Биеп тә җырлап, биеп тә йөрдем, җырлап та йөрдем ничектер бию белән. Шуннан бит мин бер кемдер әйтте миңа, бию белән авыр була, аяклар авырта башлый теге. Профессиональ авыр. Син уж режиссерское отделение бар, анда биетәләр дә җырлаталар да. Шуңа шул режиссерское отделение кергәч мин ничектер җыр ягына күбрәк тартылдым, и шул җырлап киттем дип әйтәсем килә. Дөрес эшләдем. Сезнең өчен артист һөнәренең нинди начар яклары һәм яхшы яклары бар? Шәхсән сезнең өчен. Менә артист, бүгенге көнгә артист алсак. Хәзерге вакытта артистлар төрле була. Берсе гади артист, яисә теге ничек дип әйтим инде, үзен зурга куеп куя бер артистлар. Ә менә сезнең өчен нинди начар яклары бар артистның һәм яхшы яклары? Аңлыйм, авыр сорау. Уйларга кирәк. Әлбәттә, ну артист, әгәр син шушы профессияны сайлагансың икән, халык иң мөһиме сиңа зур баһа бирүче ул халык. Шуның өчен халыкның халыкка охшарга тырышу дигән сүз түгел, үз линияңны дөрес иттереп, кеше дәрәҗәсендә алып барсаң, шулдыр минемчә. Син дә шулай. Лейла, мин ничек уйлыйм, Лейла да шулай. Әлбәттә. Ну, иң мөһиме халыкка, менә аны әйтеп тә булмыйм, нәрсә кирәк ул бүгенге көндә, ни дип. Ну, иң мөһиме безгә халыкның шуны тоябыз, халыкның мәхәббәте бар, шушы мәхәббәтне югалтмыйчак, шушы дәрәҗәбезне төшермичәк, иң мөһиме халыкка якын булу. Без бер нәрсәсебез белән дә аерылып тормыйбыз, аның бар яхшы яклары, Аллага шөкер, башта мин бик тартынсынайм, сине урамнарда таныйлар. Әгәр дә Сезнең белән фото төшәләр, автограф алалар. Ул кирәк нәрсә, бик кирәк нәрсә. Юлда гаишниклар тотылса, таныйлар, танып җибәрәләр, шусы тоже. Ну, бик бозырга тырышмыйбыз, но андыйга без рәхмәтлебез, шуннан да шушы дәрәҗәне, хөрмәт дәрәҗәсен югалтырга кирәкми. Халык бер көнне сине хөрмәт итәргә, икенче көнне хөрмәт итмәскә дә мөмкин. Шуның өчен шушы хөрмәтне югалтырга ярамый. Минемчә, үзеңнең сәнгать юлын дөрес итеп алып барырга кирәк. Әлбәттә, дөрес направление, нәрсә әйтәсең килә син сәхнә аша халыкка, нәрсә җиткерәсең килә шушы җырларың аша, сәнгатең аша. Шул юлларны дөрес итеп алып барырга тырышабыз инде. Менә шул безгә сорауыгызга җавап булды дисәм, ничегрәк булыр? Булды, әйбәт. Ә менә әйтеп үттем бит инде, төрле артистлар була дип. Ә менә сезнең теге үзен зурга куеп артистларга ничек карыйсыз? Ну, Алар бар ул. бар. Исемләп тормыйбыз. Ну, безнең менә Татарстан, Башкортстан артистларыбыз, Башкортстанда бигрәк тә бит инде без үзе Башкортстан артистлары мен бигрәк тә. Алар безнең Башкортстан артистлары Татарстанны уже яуладылар, күпләре яулады, күбесе күпчелеге безнең Башкортстаныбызныкы. Безнең артистлар барыбыз да, мин калганнарны аерып әйтмим, алай танау шиеп йөргәннәрне мин әле бик күргәнем, сизгәнем юк. Но кирәк инде, кирәк эштә түгел. Димәк, сезнең өчен начар эш. Начар, әлбәттә, ул матурламый. Кемдер аны теге пиар итеп, теге үзенә ала, теге урыс шоу-бизнесында скандаллар эшләр. Скандаллар аша бит инде. Ул тоже дөрес юнәлеш түгелдер. Әгәр дә син үз-үзең булып кала алсаң, менә шунда син урысча личность буласың. Урысча әйтмәшләй теге, будь попроще, и к тебе подтянутся диләр бит. Менә эчендә тотам, менә урамда да кеше күрә, ой, сез нинче хәлләр. Берәрсе булса бит теге, үтеп китәргә может, мин туктап сөйләшеп, әйтәм, шуңарга попроще буларга кирәк дип уйлыйм мин шул яклап. Всегда исендә. Ну, төрле чаклар була, теге иногда һәр кешенең үзенең теге проблемаларда уйланып йөргән чакларда була. Шуңа шундый чаклар булса, кем беләндер булса, мин гафу итәсем килә. Не, шулай бит, тормыш. Шулай. Уйламаска да можсыз. Артистлар тәнкыйтенә ничек карыйсыз? Артистлар тәнкыйтенә, то есть минем аңлавымча, халыктан менә тәнкыйть эшләсәләр артистка, әлбәттә шул мәсьәләдә. Әйе. Кирәк нәрсә, чөнки әгәр дә ул син бит аны аңлыйсың, әгәр дә ул хатаңны дөрес итеп тәнкыйтьли икән,
Син аны бүтән кабатларга тиеш түгелсең. Әгәр дә син шушы кемдер теге урыс җитмеше специальныйдан итәргә может, аны син күңелеңдә үзең тоясың. Дөрес мул, дөрес түгел мул, ничек ул шушы синең поведениең. Поэтому тәнкыйть кирәк нәрсә. Без Ансыз яшәп булмый. Юк, тәнкыйтьне кабул итмичәк, син үсә алмыйсың. Үсә алмыйсың, ул кирәк нәрсә. Ул үзең барьер, ул ничек көрәшәсең шушы тәнкыйть ниләренә каршы, поэтому ул кирәк нәрсә. Дигә, ой, әйбәт, ул яхшы дип кенә торсалар, син дә сүреләсең. Шуның өчен тәнкыйть бик кирәк нәрсә. Ансыз яшәп булмый. Булмый. Менә хәзерге вакытта Instagram бар бит инде. Берәү, мәсәлән, менә әле фото токтыгыз. Мәсәлән, әйтәм инде. Һәм яза башлайлар. Кемдер начар, тосыз сүзләр яза. Мәсәлән, менә әлеге вакытта берәр кеше сезгә тосыз комментарий язды. Сез менә нәрсә эшлисез? Исә шуны кара спискка кертепме? Юк, кертмибез. Хәтта укым дәрсендә күрдем, каралым әйтәм. Шулай дип язасы килә, Рөстәмәдә юк, язып тормады. Теге лишний раз кирәк дип. Нык язасы килә, конечно, шундый кешеләр. Кызып киткәндә. Юк, язмыйсың. Мен син теге җавап бирмәсәң, җавап язмасаң, андый нигә теге ул үзеннән үзе сүрелә. Поэтому теге үстереп җибәрмәскә кирәк. Хәзер бит менә, мәсәлән, берәр фото токтыгың, син шәшеңә бәйләнер, нәрсә кигәнсеңә бәйләнер. Кайдасың син, нәрсә эшләгән? Хәзер бит Instagramда бүтән нәрсә бар. Менә мәсәлән, сез шәкиллегез уже Instagramда понятно. Нәрсә сезне кыздырырга мөмкин? Рөстәмне менә любой мелочь кыздырган баштан, любой. Мәсәлән. Рәсеме битме? Мине лепа. Әйдә. Мине лепа. Менә дә бит инде, бүтән түгел генә уфа концертлары булды бит инде. Әйе. Макияжны, анда бит инде макияжны кап-кара итеп эшләр бит инде ярга тегә. Курткалар белән килеп ата, макияжлар белән Рөстәм сәхнәдән репетиция ясап тора. Нишләттең ул күзләреңне? Нигә шулай буядың? Менә бүтән кеш ир булса, аны даже карамас иде. Әһмият тә бирмәс иде. Мәйтәм ничисен сәмәйтәм, бу бит сәхнәгә чыгып баскач, прожекторлар утлар белән ул мәйтәм ишетеге. Икенчеләй күрсәтә. Мен якыннан күрдем дә бөтенләй икенче Лейла итеп күрдем дә миңа минем шуңарга да ушы теге паникага бирелә торган кызып китәйин шундый. Менә шәхсән сез. Мин нәрсә кызып китәм? Мин нәрсә кызып китәм? Дөрес сөйлиме? Дөрес. Аны сәмәйтсәң. Лейла, мәсәлән, нәрсәгә әгәр дә менә сәхнәдә дә мәсәлән сәхнәдә или ул промолчать кенә кала алмый. Уларны обязательно әйтеп куя. Сүзе күтәрә алмыйм мин. Әйтеп куя үзенең теге YouTube кына калдырмый, әйтеп куя шул ягы үзгәртер идем, но кирәкми. Ятып калганчы ятып кал. Шулар. Ладно. Артистлар иҗат дөньясына кайберләре бик урал, юллар адаша килеп керәләр. Ә инде кайсы берләре туп-туры барып эләгәләр. Ә менә сез үзегезне кайсы категориягә кертер идегез? Урау юллар аша дип әйтәм үземә. Урау, ну, направление, шул направление дөрес алынды, әлбәттә. Ну, теге халык мәхәббәте кемдер менә бер җыр белән ул җыры ата да сәнгатьтә икенче көнне ул йолдыз булып чыга, ул җайма. Безгә алай ук бирелде дип әйтмим мин. Яйлап адымнар белән Авыр юллар үтеп, авырында, җиңелендә төрле чакларын уза. Менә шушы үзебезнең хыялларыбыз әле тормышка ашкыла. Аллага шөкер, тамашачыларыбыз теге үз теләкләре белән концертларыбызга килә. Шул инде безнең хыяллар әлбәттә. Шуның өчен бу адымнар бер көндә генә эшләнгән адымнар түгел. Моңа инде без менә Лейла синең белән 8 ел килдек менә шушы нигә. иҗат юлына. Иҗат юлына әлбәттә 8 ел. Димәк, 2 елдан юбилей. Алла берсә 2 елдан юбилей. Бәй 10 ел була инде Алла берсә. Ладно. Бик җиңелдән килмәде. Но Димәк, саны горурланып әйтергә әйтәләсез. Әйтәләбез. Җырчы булмасагыз, сез нинди юл белән барыр идегез? Мәсәлән, без әлеге вакытта министрлык турында сөйләшеп киттек. Мәсәлән, профессия. Мәсәлән, җырчы булмасагыз, сезнең тавышыгыз юк инде, мәсәлән, сезнең андыйга күрсәтмәчле способностьлар юк. Мәсәлән, җырчылыктан. Или ул способность югалтырга да мөмкин бит. Барсы Алла кулында. Шуннан да Лейла әйтә сибер. Мин инде менә стартымакта культпроцессны битем, шунда биткәндә акча кирәк барыбер. Ягыларым алда бик акчалар юк. Үземә шул дискотекада да җырлап йөри дигән шуннан соң магазинга эшкә кердем. 2 көн магазинда эшләм, 2 көн дискотекада, ана шулай дип эшләп
Мин Сату өлкәсендә бик яхшы эшләде ул. Мине косметикалар сатып, кассада утырып, шушы ягым тоже бар дип әйтәсем килә. Исемегез белән салон красоты дип күрсәтмәшләй ачар идегез. Ә менә мәсәлән бүген эшләр идегезме? Үзе Кайчак чакта уйлаганым бар, чөнки менә Уфа якларында булса, гел мин парикмахерскийга барам, чәчкә эшлим, теге бизәндерәләр, интәләр бит. Шушы үземнең салон булса, әйтәм, теге кызлар әйтә, мин үземнекен ачып тәрәхәтләнеп, любой время бар да, көндә теге эшләп дип әйтәләр. Әзрәк теләк бар. Яшь чакта Рөстәм белән өйләнешкәч, Рөстәм ярга үзенең мечтасы булган электән үк теге. Минем кыз йөргән кыз китап кадәр тумыра. Китаптан да язылган прическалар эшләргә, ничек прическага, маникюр, педикюрлар эшләргә. Хатын шундый эш белән китсә, тоже әлеге көндә ул нык популярный. Вроде аңарга да укыма, если сәләтең бар икән, теге аңарга теге шул китапны алып укып, тоже шулай эшләп караган теге прическалар ниләргә шулай хатасырак тоже бар. Күз алдыга китерик. Мәсәлән, хәзер вакытта Рөстәм Галиев үзе теге сольный концерты белән Башкортстан яклары белән гастрольгә чыгып китте. Берзе Әлилә Галиева Уфада салон красотының баш җитәкчесе. Җибәрде дигезме үзенең? Җибәрде. Димәк, сез аның курыкмыйсыз. Юк, курыкмыйбыз, чөнки менә әле мин бит бәби багылтапкач. Декретта булганда. Декретта утырдым, ул инде нинди булды әле? Мин үзем бер ел үзем йөреп кайттым инде, үзем үземнең концертлар белән йөреп кайттык, Аллага шөкер. Әзрәк бер-беребездән ялда итеп алдык. Теге кешегә бик кызык бит инде, көнне буена бергә, көндез дә бергә, төнне дә бергә, эштә дә бергә, гел бергә биздермим бер-берегезне дип әлбәттә. Без инде һәр бер-беребезгә өйрәнгәч, ул теге аерым профессияны беренче күз алдына китерә булмый, но нәрсә итәсебез килә. Бергә эшләү бары җиңелрәк. Менә иртәнге 5-тә, 6-да кайтып торабыз, әйме. Мин теге бу профессияны бит аңлыйм. Элек йөргән, беләм, тош-тошлап кайтасың. Шушы икенче хатын булса, икенче профессиядә менә укытучы менә ул бик аңлап бетерелмәс, ничә 5-тә кайта, ничә шусын арыган килештеге. Шул аңлап бетерелмәс. Мин уже электән үк аңлагач бу профессияны как бы минем арга Доверие. Менә мин мәсәлән теге недоверие дигән сүздән чыгып түгел, мин мәсәлән юк, мәсәлән мин икенче эштә эшләп, Ләйләне гастрольгә чыгарып җибәрү минем өчен ул Рискованный эш. Да, әлбәттә, ничектер гаилә ул әни учагында, то есть әни җылысында балалар кара. Әлбәттә шулайрак бит инде. Шуңа бергә йөргәндә безгә җайлырак балалар да караучыларыбыз бар, Аллага шөкер. Булай теге икенче профессиядә булып, Ләйлә сәнгать юлында йөреп, гастрольдә ничектер хатыныңны син икенче коллективлар белән чыгарып җибәрү ират өчен, менә минем өчен мин җибәрәм насыйп малай. Без белгәнебезчә, сезнең 2 кызыгыз бар. Дөресме? Дөрес, әйе. Исемнәре ничек? Рияна, Арина. Сәлам юлыгыз. Аларга. Менә балаларыгызны киләчәктә үз юлыгыздан баруларны теләр идегезме? Аңа менә әйтеп булмый. Мин бик теләмәс идем. Чөнки алар икесе кыз бала, менә мин бая әле генә әйтеп узганча, балаларымны сәнгать юлын сөйләгәннәрен теләмәс идем. Чөнки беренчедән хатын-кызга бик җиңел түгел ул. Шулай ук. Әгәр дә ул профессиясын тормыш иптәше белән бергә сайлыйлар икән, шул профессияны, мин каршы түгел. Әгәр дә аерым икән, чөнки хатын-кыз шунында ул балалар белән гаиләне саклаучы бит инде ул шулай бит балалар. Үзләренең теләкләре бар иде менә, зур кызыбыз бит инде 1-нче класста укый. Шунда ул битне биюне күбрәк ярата, кружогына йөри, Белекибезә бию кружогына йөри. Әлеге вакытта Уфада концертыбыз булды. Зур кызыбыз биеде, үзенең коллективы белән. Белекеше минем белән басып җырлады инде. Шунда теге аларның сәләте, дәрте бар инде. Димәк, сез аларны ияртеп бергә Тормыш күрсәтер Алла. Мәсәлән, шушы видеоны 50 елдан карасак, кызык карагыз. Эстрада арасында бармы яратмаган, ачугызны китерә торган артист? Юк. Һәрберсе үзенең эшен эшли, һәрберсе без үзебезнең эшне эшлибез, һәрберсе үзенең тарта дип. Менә Инстаграмда аша да күп кенә артистлар мөнәсәбәтләр шулай итә. Без аңа кирәкми. Без әгәр дә алар белән теге, ой, мин моны яратмыйм. Без какой мы имеем право анда лезть? Без үзебезнең юлыбызны менә гомумән мәсәлән
әгәр нәрсәләр дөрес эшләмиләр икән, без моңа гыйбарәт итеп кенә куярга кирәк, безгә бундай нәрсә кирәкми дип. Или дөрес эшлиләр икән, ана шул юлларын үзебездә дә үрнәк итеп алырга тырышабыз. Поэтому андый араларга керергә кирәкми. Димәк, сез конфликт кадак? Юк, Конфликт белән. кирәкми. Теге ни конфликт ни кешеләр дип әйтәлмим мин. Без тик үз юлыбыздан барыр өчен, менә мин мәсәлән, үз юлыбыздан барыр өчен могу каршы торырга, ни торырга, үземнең максатларыма, но барысын да җайларга кирәк. Бик зур рәхмәт, сезгә бүген зур уңышлар теләп калыйм. Рәхмәт сезгә үзегезгә. Егетләр, кызлар, зур рәхмәт. Сезнең матур каналыгызга. Бердәм булыйк, дуслар. Сау булыгыз. Хөрмәтле тәтешлеләр, тәтешлегә килгән кунакларыбыз, дусларыбыз, тамашачыларыбыз, тәтешле халкына безнең инде иң изге теләкләр. Беренчедән, зур рәхмәтләребез, Аллага шөкер. Менә бүгенге концертыбызга килеп төштек. Сезнең мәхәббәтегез, сез үзегез менә шушы концерт залына килеп безне карау, ул безнең өчен зур баһа. Шуның өчен аерым зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Сезгә барыгызга исәнлек, саулык, күңелләрегез һәрвакытта җырлап яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт сезнең белән бергә бик озак еллар матур-матур сәнгать юлларында, иҗат юлларында очрашып яшәргә насыйп булсын. Зур рәхмәт, исәнлек, саулык сезгә. Гомерегезнең һәрбер көне, һәрбер айы, һәрбер елы матур җир кебек булсын. Кулга кул тотынып, гомер юлын үтәбез без гомерегеле бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә.